Валерий Фальков белән очрашты. Очрашу барышында 2021-2022 елларда Татарстан Республикасы белән Россия Федерациясе фән һәм югары белем бирү министрлыгының үзара хезмәттәшлеге юнәлешләре буенча берничә уртак профильле программаны гамәлгә ашыру мәсьәләләре каралды. Моннан тыш, илнең уку йортларында куркынычсызлыкны тәэмин итү темасына да кагылып үтелде. Әлеге теманы дәвам итеп, Пермь крайындагы хәлләрдән соң уку йортларында куркынычсызлыкны тәэмин итү эшләре көчәйде. Исегезгә төшерәбез, 18 яшьлек студент корал белән Пермь университетына бәреп кирип, 6 кешенең гомерен өзде. Тагын 28 кеше зыян күргән. Шушы вакыйга тәэсирендә Татарстан Республикасы вузлары да көчәйтелгән куркынычсызлык режимына күчте. Безнең махсус репортаж. Открывайте рюкзаки. Һәр килүче, аның сумкасы, студентмы ул, укытучымы, керер алдыннан махсус тикшерү үтә. Пермьдә булган фаҗигадан соң сакчылык оешмалары хезмәткәрләре сменага яңа инструктаж белән керде. Хәзер традицион термометридан тыш КФУда һәркемне металл эзләгеч белән карыйлар һәм шәхесне раслаучы документ белән генә кертәләр. Казан федераль университетында бер юлы берничә хезмәткәр куркынычсызлык чараларын күзәтә. Берәүләр бинага кергән һәркемне тикшергәндә, икенчеләре камералар буенча бинадагы хәрәкәтне күзәтә. Ребята с занятий пришли. Балалар дәресләрдән соң чәчәкләр сатып алдылар, озак уйланып тордылар. Бик куркыныч. Фаҗигалы хәлдә якыннарын югалтучыларның тирән кайгысын уртаклашу максатыннан стихиялы мемориаллар бөтен ил буенча барлыкка килә. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.